Мөслимдәге универсаль спорт залында халык саны 1000-нән артык булган авыл җирлекләре командалары очрашты. Спортчыларны район совет аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов сәламләде. Командаларга уңышлар теләде. Уеннар Олимпия системасы нигезендә спортның 7 төре буенча үтте. Түбән Табын, Тойгилде, Метрей, Исәнсев, Иске Карамалы авыл җирлекләре спортчылары көчлеләрдән санала. Тойгилде җирлеге 2014-15 елларда Спартакиаданың суперфиналында җиңү яулаган иде. Түбән Табын җирлеге командасы да район чемпионы исемен йөртә. Метрейлеләргә соңгы 2 елда тиңнәр булмады. Метрей авыл җирлеге командасы өчен уйнарга, җан атырга төштек. Безнең команда һәр елны иң көчлеләрдән шутлана. Бүген дә быелгы 30-нчы Спартакиадага да шундый намеренияләр белән төштек җиңәргә, җиңү бездә булырга тиеш. Хатын-кызлар волейбол командалары арасында бәйге бик тә киеренке барды. Күренеп тора, һәр команда Спартакиадага җитди әзерлек белән килгән. Январның башыннан бөтен авыл яшьләре һәм инде кайткан студентларның каникул вакытлары иде, бөтенесе бергә җыелып Тойгилде мәктәбенең спорт залында занимация иттеләр, волейбол уйнары, мини-футбол, баскетбол, теннис уйнарында әзерләнделәр. Бүген көнгә инде командабыз тулы, бөтен уйнарга да катнашабыз. Менә без шәһәрдә яшәп дигәндәй, шәһәрдә яшәгәндә дә шулай спортның анда бик актив рәвештә барлы. Ләкин шул вакытта менә авыл җирлегендә дә шулай алып барылуы инде безнең өчен инде сөенеч. Һәм инде кайткач та чынлап та менә ярышырга кешеләр бар икәнен күреп тору инде безнең өчен бәхет, рәхәт. Балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе директоры Илшат Фазлыев та Спартакиада уеннары башланганнан бирле спорт залларда шөгыльләнүчеләрнең аеруча артуын әйтә. Кичләрнең безнең сәгать 10-нчы ярда хәтле шөгыльләнәләр. Омтылышлары, җиңергә омтылышлары зур. Һәрбер оешманың бөтенесе дә ответственно карыйлар. Һәм инде бу бит инде Спартакиада оешма предприятиеләрне ул берләштерә торган бер инде мероприятие дип әйтергә кирәк инде. Ул көнне Метрей, Яңавысы, Мәлләтамак, Үрәш баш җирлеге командалары үз зоналарында җиңү яулап финалга чыкты. Якшәмбе көнне оешма предприятиеләр командалары биатлон һәм өстәл теннисы буенча көч сынашты. Биатлон буенча район хастаханәсе командасына тиңнәр булмады, мәктәпләр командасы өстәл теннисы буенча җиңү яулады. Әлфинур Доңманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.